Biz sizni çakırabız massajga. Венера Мустафинова 6 январ көнне Қозондағы бір сәлеметлендіру үзәгінен шолтыратып, бушлай хызмет тәкъдим иткәннәр. Ул яшьтәге ханым бушлай кош та сайрамы дигән гыбараны истә тотса да, ауырткан билләргә бәлки файда булыр дип, икенче көнне шул адрес буенча китә. Безне бик яхшы каршы алдылар, бик яхшы массажлар ясадылар, бик әйбәт. Мәтәм миңа барса да ошады. Аннары алайса без договор заключать итәбез ди. Бу минем паспортны сырады, паспортны бирдем миңа. Ул чыгып китте. Чыгып китте, кийинип, курткаларын кийип чыгып китте. 5 минуттан соң кирди. Мен де 50 банкка бирдим ди. Бирси да одобрить итмедилер ди. Шушы әңгемедән соң Венера Мустафинага массаждан алган сихе турында баш бәлесе килә. Паспортны алып банкта кредит рәсмиләштермәделәр микән дип борчыла ул. Җитмәсә 2 көннән телефонында шикле СМС күреп ала. Беспроцентный заем на 35 тысяч одобрен дип. Менә шундый. Нәрсәгә ул, кайдан ул, нәрсә белмим. Потому что беренче сумма без сөйләшкәндә шул Алексей белән ул әйтте 2 елга 96 мең. Банклардан мондай СМС килү беренче очрак кына түгел ди Венера ханым. Бу җәлеп итү усулы. Шулай да без бу хәлгә ачыклык кертүне сорап Венера Мустафина барган сәламәтләндерү үзәгенә мөрәҗәгать иттек. Телефон аша аңлатма бирделәр. Аның белән бернинди кредит турында килешү төзелмәде. Ул иптәш хатыны белән килеп, бер мәртәбә бушлай шөгыльләнеп китте. Безнең даими клиент түгел. Аңа 80 яшь, өлкән яшьтәгеләргә кредиттә каралмый. Мондый хәлләр еш күзәтелә ди юрист Разил Билданов. Каядыр бушлай хезмәт күрсәтәләр дип алданып баралар да, нинди документларга кул куйганнарын да аңламыйлар. Төп кагыйдәләрнең берсе паспортны чит кешегә бирергә ярамый. Аны күрсәтергә генә мөмкин. Кирәге чыкса дип, үзең белән паспортның күчермәсен йөртергә кирәк. Венер ханымга бу очракта нишләргә? Бу очракта бу учреждениегә барып инде шундый гариза язырга кирәк. Минем белән нинди килешүләр бар? Әгәр дә инде бундый заявлениегә бездә без сезнең белән бер нинди килешү юк дип әйтсәләр, мондый очракта инде шушы гаризаны калдырасыз, алар сезгә инде печать белән подпись куялар. Ярыйла Венер Мустафинаның яше улы шуңа кредит бирелмәй, югыйсә бурычка чумуда ихтимал бит. Роспотребнадзорда әйтүләренчә, законсыз рәсмиләштергән кредит проблемасы белән аларга ел саен 300-гә якын кеше мөрәҗәгать итә. По закону о защите прав потребителей. Кулланучы закон буенча теләсә кайсы вакытта килешүдән баш тартырга хукуклы. Бу очракта аңа тотылган чыгымнардан тыш сумма кире бирелә. Ягъни кеше кредит килешүендә күрсәтелгән 10 массажның 2 сеансын алган икән, калган 8 өчен ул акчасын кайтара ала. Кредит килешүеннән баш тартырга була, тик моның өчен сезгә хезмәт күрсәткән оешмага түгел, ә банкка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Ә иң мөһиме имза куйганчы документның эчтәлеген өйрәнү зарур. Бушлай дигән хезмәт чынлыкта баш бәләсенә әверелмәсен өчен. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.